1939 елда Пшәңгер авылында беренче башлангыч мәктәп ачыла. Ул авылның уртасыннан агучы Сәрдә елгасының сул ярындагы мәчет бинасына урнашкан була. 1949 елда мәктәпне 7 еллык итеп үзгәртәләр. Анда Пшәңгер, Мирҗәм, Кызыл Игенче авылларының балалары укый. 1951 елда мәктәпкә директор итеп Апас авылы кешесе Миңнебаев Галиәхмәт Миңнебай улы билгеләнә. 1954-57 елларда Пшәңгер 7 еллык мәктәбендә эшләгән укытучылар: Абдуллина Мәгъфүрә, завуч; Галимова Өрфәйдә, география, тарих; Рәхимов Рәүф, математика; Шәрипова Хатифә, татар теле; Миңнебаева Хәдия, немец теле; Мирзина Зөһрә, рус теле; Миңнебаев Хәмбәл, физкультура, математика фәннәреннән белем бирәләр. Шушы ук еллар аралыгында Әсәдуллин Миңнәхмәт, Закирова Лира, Миңнебаев Сибәгать, Сәмигуллин Ингел, Гарипова Фәния, Әхмәдуллина Ләбибә, Фәйзрахманова Рауилә исемле укытучылар да мәктәптә хезмәт кылганнар. 1957 елда укучылар саны җитмәү сәбәпле Пшәңгер мәктәбе башлангыч мәктәп булып кала. Мәктәп мөдире булып Ибниев Әхәт Ибни улы эшли. 1969 елда мәктәп бинасын авыл читенә күчереп салалар. Анда 3 класс бүлмәсе, 1 укытучылар бүлмәсе урын ала. 1976 елда исә Пшәңгер башлангыч мәктәбенә күрше Мирҗәм авылының мәктәбендә кушалар. Пшәңгер башлангыч мәктәбе тарихында түбәндәге укытучылар зур урын били: Шәрифуллина Мөршидә Мәсгуд кызы, 1978-83 еллар; Әхмәдуллина Ләбибә, 1951-77 еллар; Фәйзрахманова Рауилә Зариф кызы, 1954-78 еллар; Зәйнуллина Гөлфия Габдрахман кызы, 1968-2003 еллар; Закирҗанова Зифа Хаким кызы, 1976-2004 еллар; 1988-2004 елларда ул мәктәп мөдире булып эшли. Мәктәпкә яшь белгечләрнең эшкә килүе дә күзәтелә. 1992 елда Галәветдинова Илүзә, 1995 елда Коттусов Раушан Пшәңгер башлангыч мәктәбендә үзләренең укытучылык эшчәнлеген башлап җибәрәләр һәм бердәм тату коллектив булып 2004 елга кадәр эшлиләр. 2004 елда авылыбызда өр-яңа мәктәп бинасы төзелә. Ул Пшәңгер башлангыч мәктәп балалар бакчасы дип атала һәм үзенең өр-яңа тарихын яза башлый.